Беренче булып Дүртөйле шәһәренә килеп кердек. Анда безне автоматлар белән каршы алдылар. Тикшерделәр, ничә кеше килгән, аппаратура ничә машина дип сорадылар. Без барысын аларга аңлаттык. Алар безне саклап тордылар. Без шунда инде таныш дип аталган үзәктә җырладык та киттек Үрги Яркәй авылына. Анда барганда безне озата бардылар. Менә арттан машина барды. Үрги Яркәйгә килеп кергәч тә инде безне полиция хезмәткәрләре туктатып, бөтен әйберләрне тикшерделәр. Водитель ничә сәгать бара, праваларын, страховкаларын, бөтен әйберләрне тикшерделәр. Бер нәрсә дә калмады. 30 минутлап без алар белән сөйләштек. Үзебезнең инде нәрсәгә килгәнебезне аңлаттык. Нәрсәгә килдегез, монда сезгә ярамый җырларга китегез, сезнең рөхсәтегез булырга тиеш дип алар бик каршылыклар күрсәттеләр. Алар белән сөйләшеп кенә битереп киткән идек Яркәйнең үзәгенә җырларга дип. Анда килеп администрация безне каршы алды. Алар хәтта видеога да юк җырламагыз, китегез дип әйткән сүзләре булды. Кызганыч, аннан да без менә җырлый алмыйча кайтып киттек. Ава таба инде кая бардык әле без аннан соң Үрги Яркәйдә чыкмагышка бардык. Анда шулай ук полиция хезмәткәрләре каршы алды, администрация. Шулай ук без сезнең белән сөйләшергә дә теләмибез, тыңламыйбыз да без сезне дип, менә шулай безнең башлаган сүзебезне дә тыңлап бетермичә, шулай бик дөрфа сөйләшеп, администрация машиналарына утырып китеп бардылар һәм чыкмагыштан соң инде без туры менә Уфага килдек. Баян белән җырладым. Гафулар үтендем. Чөнки өлкән апалар 200 километр юл үтеп килгәннәр, кулларында бүләкләр, чәчәкләр. Аларга без бирергә тиеш программаны, кайсы шәкерләргә барганны, ниләр сөйләгәнне, семинарда, нинди баннерлар тора, нинди аппаратлар тора. Бу бик мәсәк күренеш. Шул алган маршрутны исләндә без әле безне кертмиләр.